Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллаһ тагала әзрәк кенә гаилә тормышы турында, ир һәм хатын мөнәсәбәте турында искә төшереп китәргә дип ниятләгән идек. Моның турында, muhterem kardeşler, сезләргә була һәрбер вагызда озак тәфсилләп дип әйтик. Чөнки бу безне борчыган һәм гомеребез буе хәл итә торган мәсьәләдер. Чөнки гаилә тормышында, muhterem kardeşler, нәрсә генә булса да, ел сайын, көн сайын дип әйтерлек яңа вакыйгалар килеп чыгып тора. Хәтта 10 ел, 20 ел торсаң да, тагын яңа проблемалар, тагын яңача үзгәрешләр килеп чыгып тора. Шуңа күрә, muhterem kardeşler, яңадан-яңа әйләнеп кайтабыз шушы мәсьәләләребезгә, гаилә темасына, ир һәм хатын мөнәсәбәтләренә. Чыннан да, muhterem kardeşler, ир белән хатын мәсьәләсе ул безнең өчен бик четерекле әйбер. Кай вакытта кеше гаиләсендә тынычлык таба алмыйча, эшли дә алмый. Әйтигәндә башка җиргә дә бара алмый, дуслары белән дә күрешә алмый, сөйләшә дә алмый, хәтта намаз да укый алмый. Күңелендә тынычсызлык, борчу. Менә шуңа күрә, muhterem kardeşler, шушы мәсьәләгә дөрес мөнәсәбәт белән карау, бу әлбәттә безнең тормышыбызга тынычлык китерә. Шул исәптән хәтта гыйбадәтләребезгә дә. Muhterem kardeşler, инде иң беренче чиратта, әгәр дә карап китсәк Коръән Кәрим аятләренә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһәлләзина аману иттақуллаһа хакка туқатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Иман китерүчеләр ди. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ләкин тақва булыгыз ничек? Хакка туқатихи. Дөрес итеп ди. Дөрес тақвалык белән ди. Бу, muhterem kardeşler, үзе бер тәфсиргә лаеклы аят. Чыннан да, тақвалык белән тақвалык аерылырга мөмкин. Кайбер кешене тақва дип уйлыйсың, аның тақвалыгы дөрес юнәлештә булмый. Кай вакытта кеше мин тақва дип кайтып ата-анасын җәберли, намаз укымыйсың дип. Шулай бит. Кайберсе мин тақва дип Алладан куркам дип, әлеге дә баягы хатынын кайтып кыйный. Хәрам ашаган өчен. Шулай бит. Һәм башкасы. Шуңа күрә дә тақвалык дигән нәрсә, ул, muhterem kardeşler, хак тақвалык булырга тиеш ди. Һәм дә инде Аллаһ Тәгалә әйтә: Мөселман булмыйча үлмәгез ди. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Үлгән вакытта мөселман булып үлегез. Иң мөһим вакыт, muhterem kardeşler, ул үлем. Һәм шушы мөселман булып яшәп, кай вакытта кафир булып үлеп тә китәргә мөмкинсең. Кай вакытта кафир булып яшәп, мөселман булып үлеп китәргә мөмкинсең. Анда ике яклы мәсьәлә, шуңа күрә шушы ахыргы гомеребезгә без һәр вакыт әзерләнеп торабыз. Ләкин шул ук вакытта мөселман дигән сүз, ул шулай бит буйсынучы. Буйсынып китегез бу дөньядан. Аллаһ Тәгаләгә, язмышка, тәкъдиргә, аның биргән шулай бит шушы тормыштагы сынау һәм бәхетләренә. Һәм шул ук вакытта Аллаһ Тәгалә тақвалыкны тагын тәфсилләп безгә аңлатып китә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһән-насу иттақу раббакумуллази халақакум мин нафсин вахида. Аллаһ Тәгалә әйтә: кешеләр, тақва булыгыз. Раббыгызга карата, ул сезне бер җаннан яратты ди. Аллаһ Тәгалә тақва булырга өйрәтә, muhterem kardeşler, Раббыга, шулай бит. Һәм шушы Раббыны без, Раббыгыбызга карата тақва булабыз. Һәм шушы тақвалык аркылы кешеләр арасында дөрес мөнәсәбәт кыла башлыйбыз. Ягъни кешеләр арасын тигезләүче Аллаһ Тәгалә аркылы эш итә башлыйбыз. Үзебезнең сүз белән түгел, үзебезнең эш белән түгел, Аллаһ Тәгаләгә тақва булып, аның әйткәннәрен үтәп, Аллаһ Тәгалә араларыбызны дөресли һәм тигезли башлый. Аллаһ Тәгалә әйтә: Мин сезне бер җаннан яраттым ди. Мин нафсин вахида. Карасында, агында, кызылында, сарысында, шулай бит, бөтенесен, татарында, урысында, үзбәгендә, таҗикында, бөтенесендә бер җаннан яраттым ди Аллаһ Тәгалә. Һәм шул исәптән ир кешене дә һәм хатын кызны да. Без бер үк җаннан яратылганнар, muhterem kardeşler. Мин нафсин вахида. Бетте. Менә шушы аят белән без җир йөзендәге бөтен милләт ара, я булмаса җинес ара проблемаларга нокта куябыз. Әгәр дә шушы аятны үтәсәк, тыңласак шулай бит инде һәм яшәсәк.
وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Шушы жаннан без сезгә яраттык аның парын ди. Шушы жаннан без сезгә яраттык парны ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, без беләбез шулай бит. Адам галәйһиссәлам яратылды, һәм Адам галәйһиссәламнан яратылды хатын-кыз. Ул айрым планетадан төшмәде безгә шулай бит. Ул яратылды шушы Адамның үзеннән. Кай вакытта нинди генә анекдотлар йөрми шулай бит. Аллаһ Тәгалә хатын-кызны барлыкка китергән вакытта анда шайтан килеп катнашкан дигән шулай бит. Я булмаса анда Аллаһ Тәгалә хатын-кызны яраткан. Нәрсә дигән соң? Ладно, накраситься дигән шулай бит. Һәм башка. Әмма бу бөтенесе дә шулай бит. Кеше көлдерү өчен әйтелгән сүзләр генә. Ә хатын-кыз бездән, безнең җаныбыздан ук яратылган. Менә бу очракта бөтен проблема үз урынына килеп баса. Син нинди булсаң, хатының шундый. Бер галим әйткән: "Мин үземнең Аллаһ Тәгаләгә карата гынахларымны күрәм хатынымда, балаларымда" дигән. Һәм күрәм хәтта үземнең хайванымда атланып йөри торган ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләгә карата син нинди булсаң, синең хатының һәм балаларың шундый. Син аларны ачулана алмыйсың, син шәпсез булай, нишәпсез тегеләй дип анда. Димәк, алар синнән моны күрәләр. Синнән моны сизәләр. Димәк, синең тақвалыгың белән ниндидер проблема бар. Гыйбадәтеңдә, иманыңда ниндидер проблема бар. Син шуны хәл итәргә тиеш. Һәм шуннан соң инде мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ Тәгалә синең үзеңнән яратылган җанны да, парны да үзгәртергә ярдәм итә. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, шушы пардан ди, ир һәм хатын-кыздан без күп ирләр һәм күп хатын-кызларны яраттык ди. Монда Аллаһ Тәгалә безгә аңлатып күрсәтә шулай бит инде 1000 ел буе кешенең баш катырган проблемасы, кеше каян килеп чыккан һәм ничек таралган. Аллаһ Тәгалә әйтте 2 юл белән генә. Аллаһ Тәгалә әйтә, без бер җанны яраттык, аннан парын яраттык, шулардан яраттык ирләрне һәм хатыннарны. Всё, бетте. Бетте. Әтиебез белән әниебез бөтенебезнең уртак һәм бер. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, "Ваттакуллаһа аллази тасаалуна биһи вал архам." Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, сез аның исеме белән үз ара бер-берегездән сорыйсыз ди. Ягъни Аллаһ хакы өчен дип сорыйбыз бит бер-беребездән Аллаһ Тәгаләнең исеме белән һәм туганнарыгызга карата тақва булыгыз ди. Ваттакуллаһ вал архам. Икесе бергә бара. Аллаһ Тәгаләгә булган тақвалык ул шул ук вакытта туганнарга, якыннарга, гаиләңгә карата булган тақвалык. Алар икесе бер үк. Аллаһ Тәгаләгә тақва булып туганнарыңа карата яхшы мөнәсәбәттә булмасаң, димәк теге тақвалыгың да синең юк. Димәк тегесе дә синең юк. Менә шуңа күрә дә мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә аларның икесен бергә куйган. Һәм нәрсә ди? Инналлаһа кана алейкум рақиба. Аллаһ Тәгалә сезне күзәтүче ди. Аллаһ Тәгалә сезне күзәтеп тора ди. Ир белән хатын мөнәсәбәтендә мөхтәрәм кардәшләр, иң мөһим әйбер ул Аллаһ Тәгалә күзәтеп торганны онытмаска кирәк. Онытмаска кирәк. Әгәр дә ир кеше гаиләсен рәнҗитә икән, димәк Аллаһ Тәгаләне күреп тора. Әгәр дә хатын-кыз иренә буйсынмый икән, ире бер сүз әйтмәй икән, Аллаһ Тәгаләне күреп тора. Проблема ир белән хатында түгел. Проблема шушы кешеләрнең Аллаһ Тәгалә белән булган мөнәсәбәтендә. Аллаһ Тәгалә сезне күзәтеп карап тора ди. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер аятында әйтә, 30-нчы сүрәдә: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليه وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Менә бу аят, мөхтәрәм кардәшләр, бөтенесен дә үз урынына куя. Хатын-кызга тормыш мәгънәсе нәрсәгә бирелгәнен әйтеп китә шулай бит бу аят. Нәрсә диелә? Һәм Аллаһ Тәгаләнең аятларыдыр ди. Аллаһ Тәгалә әйтә: Мин сезне үзегездән үк яраттым ди. Ягъни без бер-беребездән яратылдык. Ир белән хатын-кыз, бер җан. Литаскуну илейха. Бер-берегездә тынычлык табу өчен ди. Аллаһ Тәгалә әйтә.
бер-берегездә тынычлык табу өчен мин сезне яраттым ди. Ва жа'ала бәйнәкум мәваддәта ва рахма. Һәм Аллаһ Тәгалә сезнең арагызга бирде мәхәббәт, әлфәт һәм рахмәтен салды ди. Менә хәзер мөхтәрәм кардәшләр, хәзер карыйк. Аллаһ Тәгаләнең фитрасы шулай. Аллаһ Тәгалә ир һәм хатын кызны бер-берсендә тынычлык табыр өчен яраткан. Аларның арасында шушы тартылыш булсын өчен Аллаһ Тәгалә аларның арасына мәхәббәт, әлфәт салган. Рахмәтен салган. Хатын кызга караган вакытта безнең бөтенләй икенче төрле хисләр уяна, шулай бит. Ул бездән тора торган әйбер түгел. Кеше әгәр дә шушы мәхәббәт, әлфәт булмаса, өйләнмәс иде. Өйләнмәс иде, бер дә нәрсә кирәк ул. Шулай бит, хатын нәрсә кирәк? Улай үзең яшисең шулай бит. Картайгач карар өчен дип син үзеңә әйтсәң дә, шулай бит, аның өчен асрамага бала алырга мөмкин. Яки квартираңны берәр кеше исеменә язасың да, ул сине карап тора. Нәрсәгә хатын аның өчен? Әгәр дә үзеңне карар өчен дисәң. Хатын, ир кирәк, мөхтәрәм кардәшләр, бер-беребездә тынычлык табар өчен. Безнең җаныбыз шулай кырылган, без һәр вакыт борчуда, ялгызлык булган вакытта. Үзебезгә тынычлык таба алмыйбыз без. Һәм инде бер-беребез белән тынычлык тапкач, без бәхеткә ирешәбез. Ләкин хәзерге вакытта шайтан булай итә. Шушы фитраны үзгәртә. Ир белән хатын өйләнешкәч, тынычлыкларын югалталар. Киресенчә. Шайтан аларның арасында ыгы-зыгы тавыш чыгара, тынычлыкларын югалтсыннар өчен Аллаһның әмренә каршы чыга. Һәм ир кешедә, хатын кызда, гаиләдә тынычлык тапмый башлыйлар. Ир кешенең өйгә кайтасы килми. Хатын кызның иренә буйсынасы килми, янына ятасы килми, йомшак сүзләр әйтәсе килми. Шайтан аларның арасына керде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әмренә каршы чыкты да, ир һәм хатын кыз инде үзара тынычлык таба алмыйлар хәзер. Һәм шуңа күрә җәмгыять, мөхтәрәм кардәшләр, авыруга әйләнде. Проблема башлана җәмгыятьтә. Сәламәт кешеләр юк. Шайтан аларны тынычсызлыкка, борчуга этәрә. Гынахка этәрә. Чөнки никах юк икән, зинабарлыкка килә, үзеннән үзе. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, шайтанның бик тырышып эшләгән эше һәм кызганычка каршы ул моны бик уңышлы эшли, хәзер без моны үз илебездә дә күрәбез. Безнең илебез, мен дә әйтеп киткән идем шулай бер тапкыр, аерылу буенча беренче урында тора. 80% гаиләләр бездә таркала. 80%. Шуның 60% беренче елны ук таркала. Шушы әйберләрдә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, сезгә аят бирде, әгәр дә сез уйлый белсәгез ди. Шуңа күрә ир һәм хатын бер-берсенә, мөхтәрәм кардәшләр, тынычлык, бәхет китерүче зат булырга тиешләр. Инде икенче бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, хатын кызларга ничек итеп мөнәсәбәт кылырга дигәндә, эй иман китерүчеләр, я аyyuhallazina аману, хатыннарыгызга начарлык белән мирас итү сезгә ди тыелды ди. Харам ди. Һәм ди, әгәр дә алар аерылышкан вакытта, аерылганнан соң, үзләре белән идән берәр нәрсә алып чыгасылары килсә, мәхерләреннән ди, каршылыкка килмәгез, алып чыксыннар ди. Әгәр дә алар берәр бузыклык, фәхешлектә тотылмаган булсалар ди. Ягъни, дөньяда шулай бер төрле хәл була, аерылышу да бар. Мәсәлән, христиан динендә аерылышу дигән әйбер юк. Христиан дине буенча аерылышырга ярамый. Шуңа күрә христиан кешеләре картайгач кына җиркәүгә баралар, венчание ясарга. Нишләп? Чөнки әгәр дә алар яшь чакларында җиркәүгә барып венчание ясаткан булсалар, алар бүтән җиркәүгә керә алмыйлар. Аерылырга ярамый. Димәк, ике хатын алырга ярамый, аерылырга ярамый. Нишләргә кала? Шул бер хатын белән торасың. Шуның өчен алар хәзер гомер буе торалар, аерылып карыйлар, кавышып карыйлар, мосын табып карыйлар. Аннан соң картайгач инде бүтән кеше килеп чыкмаслык булгач, җиркәүгә керәләр. Ләкин ислам дине аерылырга рөхсәт бирә. Халал. Аерырга мөмкин син хатыныңны. Шулай бит. Сахабалар аерылганнар хатыннарын. Рөхсәт. Ләкин аерылган вакытта ди, хәтта аерылган вакытта аларга
Әгәр дә бозаклыкта тотылмасалар, ягъни сезгә хыянәттә тотылмасалар, мәхерләрен алып китәргә каршы килмәгез. Көрәшмәгез, судлашмагыз, алып китсеннәр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аларга яхшы мөнәсәбәттә буларыгыз ди ва хашируһунна бил маъруф. فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Ләкин иң хәерлесе әлбәттә бергә тору, яхшы мөнәсәбәт кылу ди. Сез аларны яратмасагыз да, сез яратмаган әйбердә сезгә бик күп хәер файда бардыр ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ләкин сез әле моны белмәскә мөмкинсез ди. Без яратмаган әйбердә шулай бит файда булырга мөмкин. Хатының синең начар булса да, шулай бит, кай вакытта яратмыйсың син аны. Ләкин бездә аңа карата файда бардыр. Мөселман кешесе дөньясы турында гына түгел, шулай бит ахирет турында маска тиеш. Айрылыш шул очракта гына килеп чыга, әгәр дә инде бөтенләй чыдарлык хәл калмаса. Кешенең фитрасы югалса, гаиләдә менә шушындай без әйткән тынычлык югалса, ир кеше хатынына зыян китерә башласа, хатыны иренә зыян китерә башласа. Инде теге я тебя разлюбил или я тебя разлюбила, андый нәрсәләр ул аерыша торган әйбер түгел мөселман кешесе өчен. Аерыша торган сәбәп түгел ул мөселман кешесе өчен, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә инде аны безгә аңлап китәргә кирәк. Инде иншааллаһ рус теленә дә күчеп алырбыз. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, мы сегодня говорим об взаимоотношениях мужчины и женщины. Эта тема большая, поэтому мы отрывками берем ее в разные периоды, чтобы у нас потом сложилась общая картина. Мы сейчас находимся в такое время, что мы первые, кто создает исламскую семью. У нас не было примеров от родителей. Дедушек мы уже не помним, бабушек, как они в семье относились друг к другу. И поэтому нам приходится начинать с чистого листа. У нас даже примера нет. У сахабов, рады Аллаху анхум, был пример. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Как он делал, они то же самое делали. Проблем нет. А у нас нет примеров. Даже хазряты у нас начинают заново. Нет примеров. Они тоже по книгам, тоже по учебникам, ошибаясь, спотыкаясь, как говорится, создают. И, к сожалению, иногда даже, как так скажем, и с них даже не можем брать пример. Что делать? Остается только учиться, набираться мудрости, просить у Всевышнего. И слушать взрослых. И слушать взрослых людей. Дорогие друзья, тем не менее, проблемы между мужем и женой нам помогает решать ислам. Если мужчина и женщина правильно будут относиться друг к другу, то есть, так скажем, знать свое место в семье, то проблем не будет. Первое, с чего надо начать, это с богобоязненности. И надо понять, что если ты плохо относишься к жене, значит грешишь перед Аллахом. Если жена плохо относится к мужу, значит грешит перед Аллахом. Это не вопрос мужчины и женщины или мужа и жены. Это вопрос между человеком и Аллах Тааля. Соответственно, даже если у тебя жена плохая, это не дает тебе права быть плохим по отношению к ней. Если у тебя муж плохой, то, соответственно, это тоже не дает тебе повода быть плохой. Потому что вы не связаны. Вы создали семью ради Аллаха. Иногда мусульмане пишут: «Хочу создать семью ради Аллаха», но они не понимают даже, о чем пишут. Создавать ради Аллаха, то, что ты создал ради Аллаха, нужно сохранить ради Аллаха. А сохранить иногда не получается. И все слова вот эти, когда человек создает семью ради Аллаха, они сводятся к тому, что хочет переспать. Просто с кем-то. Поэтому нужно понимать и правильно, дорогие друзья, знать. Аллах Та'аля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Ар-риджалю кавамуна аля ниса бима фаддала Аллаху ба'дахум аля ба'д. Поистине мужчины
имеют власть над женщинами, стоят выше, тем, что Аллах Тааля возвеличил от них над другими. Это первое, что надо понять, что мужчина – глава семьи. Все. Это сказал Аллах Тааля. Если женщина богобоязненная, она это примет от Аллаха. Если нет, то все. Бесполезно ее. Не бить, не выгонять, не запирать в подвале с наручниками. Это все бесполезно. Скажете, что попробовал, что ли, да? Нет, не пробовал, но это бесполезно. Это бесполезно, дорогие друзья. Это все уже попробовали. Если женщина этого не понимает, все, это бесполезно. Перевоспитаю, победю там, я сильнее, я мудрее, я психологически ее задавлю, это все туфта. Это бесполезно, если женщина это не понимает. Но как должны мужчины, почему им Аллах Та'аля дал такое право? И потому что мужчины тратят из своего имущества на женщин. Мужчина должен тратить на свою жену, на своих детей, давать деньги. Удивительно, когда женщина слушается мужа, даже когда он не обеспечивает семью. Бывает и такое. Но первое, что делает мужчина, это обеспечивает семью. И Аллах Та'аля говорит: «Фассалихату канитатун». И хорошие женщины, они покорны своим мужьям. «Хафизатун лиль гайби бима хафиз Аллах». И хранят то, что Аллах велел хранить. Что они хранят? Хранят себя и честь мужа. Вот качество хорошей женщины. Иногда же часто спрашивают, какая должна быть женщина? Покорная и должна хранить себя и честь мужа. Вот это ее качество. А то тут молодые люди приходят и расписывают там супермодель красавица, туда-сюда, с квартирой, с машиной. Должна быть два главные, скажем так, да, условия, что это? Чтобы она была покорна и чтобы она хранила себя от чужих. И честь мужа. Если, говорят, вы боитесь, что ваша жена будет непокорной, заметьте, если она не то, что непокорна, а если вы боитесь, что она будет непокорной, вы должны это предугадать, дорогие друзья. Когда она уже перешла за порог непокорности, здесь уже поздно что-то делать. Вы постоянно должны быть начеку. Тон изменился у жены. И ты сразу же должен это подметить. Когда она начинает властно себя чувствовать, когда вы слишком мягкий, например, там, ладно, дорогая, сделаю, и у нее появляется... Заметьте по своей жене, и у нее тон меняется. Она уже начинает властвовать. И здесь вы должны уже немножко поставить ее на место. До того, как она перейдет черту. Если она перешла, обратно не вернете. Валляти тахафуна, говорит Аллах Тааля, если вы боитесь, не то, что она перешла еще, а то боитесь, что она будет непокорной. Что надо сделать? Фа'идухунна. Делайте ей вагас. Напоминайте, что вы мужчина, что она женщина. Что есть Аллах Тааля, что Он велел слушаться, быть покорной и так далее. Если это не поможет, вахджурухунна филь мададжир. Не спите с ними. То есть, видите, что она меняется, но она же физически хочет с вами поспать, да? Интимной близости, вы говорите, голова болит. Да? Я сегодня не буду. И она чувствует холод с вашей стороны и начинает задумываться. Ого, ускользает мужик. Да? Уходит. Значит, надо меняться. Вадрибухунна и бейте. Третья стадия. Если это уже не помогает, и тогда бейте. Но пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, никогда не бил. Если вы дошли до этой стадии, то уже возврата не будет. Запомните. Если вы дошли до стадии бить жену, значит, если она на вас заявление напишет, всю жизнь будете бить ее. И больше ничто уже не поможет. Если женщина остановилась еще на багазе, это все нормально еще. Если вы дошли уже до битья, то всю жизнь будете ее бить. И других слов она уже понимать не будет. Поэтому до этого доходить нельзя категорически. Следующий уже только развод.
Следующий только уже развод. Аллах Та'аля говорит: «Фаин атагнакум фаля табгу алейхинна сабиля». Если они подчинились, то не чините им препятствия. Все. Больше не напоминайте им об этом. Не надо говорить: ах, ты вот была такой, хорошо, что я тебя там тогда ударил. Так не говорите. Так не говорите. Но допускается, дорогие друзья, ради сохранения семьи, Аллах Та'аля допускает даже ударить женщину. Я не призываю вас к этому, но есть такие женщины, которые понимают только это. Вы удивитесь, когда будете читать или разговаривать со взрослыми людьми, вы сильно удивитесь, что муж бил жену, и на этом держалась их семья. А больше никак, иначе семья распалась бы. И жена больше ничего не понимает, к сожалению. Это допускает ислам. Но я же еще раз говорю, до этого доходить, конечно же, не надо. Инна Аллаха кана алиян кабира. Поистине Аллах был высок, то есть величавый над вами. Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Истаусу бин ниса». Относитесь хорошо к женщинам. «Фа инна аль-мар'ата хуликат мин дилгин». И поистине, говорит, женщина создана из ребра. «Фа инна а'ваджа шей'ин фи дилги а'ляху». И самое кривое место в ребре — это верхняя часть. То есть ребро идет, и верхняя часть искривляется, ребра. И если вы хотите выпрямить это, то сломаете. А если оставите кривой, то так и оставите. Так и оставите. И относитесь к женщинам хорошо. Почему пророк саллаллаху алейхи сказал про ребро, да? Сказано, что женщина создана из ребра Адама, алейхиссалям. Почему верх ребра кривой? Я и так хотел спросить. Вот если человека поставить, что у него вверх? Голова, да? Если наоборот посмотреть, ребро повернуть, то нога кривая. Ну, у женщин ноги не кривые же, кроме некоторых. Значит, у них голова кривая, получается. Я так для себя растолковал. То есть, что в этой голове, вы не измените. То, что находится в этой голове, вам не изменить. Даже пытаться не стоит. Когда вы разложите перед ней учебники свои и начнете доказывать, что вот от точки А до точки Б идет прямая с такой-то скоростью, она в конце концов скажет, что вам она скажет? Что она хочет яблоко. И вы скажете: какая тут связь, где логика? Никакой логики нет, просто надо принести яблоко. Все. Дальше думать не надо ничего. Поэтому пророк саллаллаху алейхи сказал: не пытайтесь это поменять. Вы это не поймете. Не пытайтесь поменять. Просто наслаждайтесь. И относитесь к ней хорошо. В другом хадисе пророк саллаллаху алейхи говорит с таким же содержанием, что женщина создана из ребра. «Лен тастакима лака галя тарикатин». И она никогда не будет прямой для тебя. Пророк саллаллаху алейхи говорит: «Фаин истамтагта биха, истамтагта биха, ва фиха айваджун». Если ты будешь пользоваться так, как есть, пользуйся, наслаждайся, даже несмотря на эту кривизну. А если ты хочешь ее выпрямить, то сломаешь. Сломать ребро — это значит развести женщину. Пророк саллаллаху алейхи говорит. Что значит? Она никогда не будет прямой для тебя. Соответственно, она все равно не будет так, как ты хочешь. Вот это обозначает. То есть мы никогда не сможем женщину сделать такими, как мы сами. Может быть, у нас, например, есть какой-то взгляд на жизнь, на работу, на быт, так скажем, да? Женщина это может отличаться, и она никогда не будет так, как ты хочешь. Предугадывать твои действия, да, там и так далее, там, размышлять так же, как и ты, и так далее. У вас всегда будет разный взгляд. Ты будешь садака давать, она говорит: не давай людям садака, нам не останется. Она всегда будет так говорить. У нее разный взгляд. И это хорошо. Это хорошо. Иногда она тебя будет на намаз, иногда ты будешь на намаз. Это так бывает. Иногда она ни с того ни с сего, как я уже говорил, да, куда-то хочет поехать. Все. Поэтому пророк саллаллаху алейхи говорит: наслаждайтесь. Так, как есть. Мы пытаемся изменить. Наша главная ошибка в этом заключается. Мы пытаемся изменить. Мы типа такие хорошие, умные все, и можем перевоспитать. Ее уже воспитывали 20 лет до тебя. 30 лет, возможно, кого-то воспитывали.
и ты хочешь за год перевоспитать, за полгода, поначалу они все хорошие, потому что поначалу они играют роль. А потом уже все. Вот поэтому мы должны это осознать. Значит, с одной стороны, здесь говорится про жен. Нет, здесь не про женщин говорится, здесь про мужчин говорится. Какими они должны быть. Здесь не говорится, что какая должна быть женщина. Здесь говорится, каким должен быть мужчина. Мужчина, который не ломает свою жену. Это ребро. И не разводит ее. А берет и наслаждается. Пророк ﷺ спросили, на что имеет право жена? Пророк ﷺ сказал, ты должен ее кормить, если сам кушаешь. Обратите внимание вот на этот хадис. Понимаете, о чем этот хадис? Женщина не может требовать у мужа еду, если у него этого нет. Пророк ﷺ говорит, кормите ее, если сами кушаете, а если муж не принес ничего. Какой смысл давить на него? У нас так происходит. Дома денег нет, и женщина начинает поднимать скандал. Иди работай, иди находи, вот у всех шуба, у всех машина, у всех квартира. Пророк ﷺ говорит, если мужик наслаждается жизнью, ездит, тратит деньги, покупает машины, там, себе одежду, а жене вообще ничего не дает, тогда да, жена может сказать, давай мне. А если у мужа нет, то она не должна просить. Муж работает, уходит на работу, возвращается, кидают его, денег не дают. Бывает иногда такое. Нет денег, что делать? Ватаксуха идактасайта. Если сам одеваешься, одевать ее. Сам одеваешься красиво, хорошо, покупаешь, значит, ей тоже покупай. Тот же принцип. Валя тадрибаль вачха, и не бить ее по лицу. По лицу женщину бить нельзя, вообще человека по лицу бить нельзя. Валя тукаббих, и нельзя обзывать ее плохими словами. Ну, перечислять не буду, да? Альхамдулилля, русский язык богатый на такие слова. И начинается там на букву Б, Ш, там и так далее, да? Ты такая, там ты сякая. Нельзя. Ученые сказали, что значит не оскорблять плохими словами. Они сказали не говорить женщине, да обезобразит тебя Аллах Тааля. Раньше это было плохим ругательным словом. Да обезобразит тебя Аллах Тааля. Потому что женщина, что в ней самое хорошее? Это красота, правильно? Когда ты просишь Аллаха, чтобы он обезобразил ее, ты у нее отнимаешь самое ценное. Но сейчас такое слово мы уже... Это самое безобидное слово сейчас уже. Да обезобразит тебя Аллах Тааля, да? Она даже скажет, ой, комплимент, что ли? Она даже не поймет, что это такое. Но плохими словами, то есть, не должен обзывать мужчину. «Валя тахджур илля фил байт». И он не должен относиться к ней плохо, то есть, как сказать, как будто не видит ее. Прогоняет от себя, кроме как дома. На людях мужчина не должен свою жену попрекать, прогонять, типа садись от меня там подальше, иди отсюда, сама добирайся домой там и так далее. На людях. Только дома это разрешается. Ну, в целях воспитания дома, естественно, чтобы не унижать ее перед другими людьми. Вот, дорогие друзья, такое вот отношение. Этот хадис я считаю очень важным. По сути, можно было его только и прочитать, но нужно его написать, перевести, повесить на стену, как говорится, да, как правило. Здесь это и правило, и как жена себя должна вести, и как мужчина должен себя вести. Пусть Аллах Субханаху ва Тааля даст нам счастливой семейной жизни, пусть Аллах Тааля благословит наше потомство, и пусть Аллах Субханаху ва Тааля даст нам возможность создавать семью только ради Аллаха, сохранить ради Аллаха, ну и, соответственно, быть со своими женами ради Аллаха на том свете. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.